YouTube татарочки. Барызга сәлам. Без бүген конференцияда, пресс-конференцияда идек. Блогер татар дигән яңа конкурс игълан ителгән һәм сез анда катнаша аласыз. Сылтама аста булачак видео астында һәм анда бик күп блогерлар килгән иде. Шуңа күрә аларга бүген бердәм бер сорау бирергә булдык. Киттек. YouTube татарочки. Айбас, бер генә сорау. Бүген бирәбез без соңгы 7 көндә сине шәхсән тетрәндергән яңалык. Пыяла. Впервые полностью на татарском языке. В переводе это означает «стекло». Также 23 мая группа выступит на новом фестивале «Аваз» в Казани. «Аваз» переводится с татарского «звук», «айгел». Действующее уголовное исполнительное законодательство не предусматривает обязанность государственного специализированного органа, осуществляющего контроль. То есть я вижу, что никакого желания наводить мосты, выстраивать диалог у властей нет. Ты что смотришь? Ты иди сюда! Зажирный! Информация из Казани о том, что некоторых задержанных девушек раздевают в полицейских участках при задержании. А также подтвердить поддержку суверенитета Украины перед лицом продолжающейся российской агрессии. Кстати, нашими детьми управляют неведомые кукловоды. Некоторые наши дети с раннего возраста живут двойной, даже тройной жизнью. Утром он примерный, любящий сын. В школе, в университете не очень старательный ученик. А ночью неистовый, разнузданный тиктокер. Мен қиярны көтіме тыққаным. Бұл яңалық дөресен әйткәндә мине генә түгел, бар Рәсәй халкын тетрәндерде дип саныйм. Ләкин билгеле сәбәп аркасында әлеге сәбәп безнең менә һавада тора, ләкин ул формалаштырып әйтелмәгән дип саныйм мин. Һәм шушы сәбәпләргә мин үземне дә кертә алмам инде, әлбәттә аңлашыла ки, ләкин хәзерге вакытта мине караучылар да, хәзерге вакытта бәлки комментарийларда язырга җөрьәт итүчеләр дә әлеге сәбәпне аңлар. Димәк, син аны ачыктан әйтә алмыйсың инде, диме? Авыздан. Әмма да авыздан әйтүдән мәгънә юк, бөтен кеше булай да аңлады. Соңгы 7 көндә менә кайчан чыга бу видео? Иртәгә. Иртәгә чыкса, аңлаячаклар. Бер аннан соң чыгарсагыз аңлавыз мөмкиндер. Ләкин менә иртәгә чыгарсагыз, бөтен кеше аңлаячак. Һәм караучының бөтенесен тетрәндергән дигән миндә 99,9% гарантия бар. Ярар, рәхмәт. YouTube татарочки. Вообще, коммент, реально. Так, Айсло, синнән бер генә сорау. Соңгы 7 көндә сине шәхсән инде яңалык тетрәндерде. Соңгы 7 көндә шәхсән. Әйтергә ярамый. YouTube татарочки. Сорау бирәбез бүген блогерларга име, журналистларга да. Соңгы 7 көндә шәхсән сине нинди яңалык тетрәндерде? Андый яңалык, бөтен дөньяны тетрәндергән яңалык дип әйтик инде, ул шушы менә бу кузгалышлар һәм шушы булып алган шаукым булгандыр инде. Син хәзер Навальный белән митинглар турында әйтәсең инде, име? Мин хәзер митинглар турында әйтәм, чөнки минемчә безнең илдә дип әйтик, яңалык номер 1 ул менә шушы митинглар белән бәйле яңалыклар. Ярар, рәхмәт. Рәхмәт. YouTube татарочки. Карале Ринат, бер генә сорау бирәбез бүген. Бу соңгы 7 көндә нинди яңалык сине шәхсән тетрәндерде? Так, бу сорау уйларга кирәк әле. Так, тетрәндерде. Кемнәр мине күзәтеп бара, алар белә. Иң беренчедән, әлбәттә, сез политика турында сорау бирәсегез киләдер, әйме? Әйтәсегез киләдер. Әйе. Но без ширләдек бик катаймы. Соңгы арада гаилә проблемалары күбрәк тетрәндерде. Тормыштан исә бар икән, белгән дә юк, караган да юк, эшкә дә барган юк. Без пока как клубок дома хәзерәк ширләгәннән соң терелеп бару шул психология яктан менә шул гына тетрәндерде. Пока безгә что в мире творится вообще по барабану. Байденнар, Навальныйлар, митинглар сиңа инде. Хәзер аларның беләм информация бүтәк кем Трамп, яңалыклар бит Трамп ошып китте. Интернетта язалар кнопкасын калдырмады дип, Байден бит, Байден вроде красавчик, теге
Трамп-то красавчик, чөнки бер сугышта башламады инде, там из 30 президентов, по-моему, Русияда татарча әйтәм инде. Так, Навальныйны утырттылар. Навальныйны күзәтеп барабыз, карыйбыз. Ничек пока ярдәм итән, белмим анча ярдәм итәргә, әйме. Ана бит блогер диләр. Блогерлар инде берләшергә тиештер бәлки. Менә мин бүген шундый момент әйттем, әйме. Менә журналист ул блогер була алмый, политик ул блогер була алмый. Ул миңа калса, миңа ул политик. Шуңа күрә нәрсә белән булышыйм. Ну, бу сүзне блогер дип аны Путин атаган, шуңа күрә мин шул сүзне әйтәм. Әйе, моны ни өчен алай атадылар, блогер дип. Теге блогер өлкән кешеләргә блогер ул сезгә сүгенергә ярамый. Пиздә дип әйтмәсәң инде теге ассоциация. Шуңа күрә аны махсус шундый уровеньга ясадылар, теге безнең уровеньга дип без андыйлар түгел инде. Ну менә өлкән кешеләргә шундый фикер туры кисенде. Блогер, блогер. Весь бу инде бу планлаштырган нәрсә. Рәхмәт, Юзер. Рәхмәт. YouTube татарочки. Без YouTube каналдан без неме белән тоттырам ямен булай. Уңайлар булсын. Бер генә сорау бирәбез без блогерларга бүген. Бер сорау. Бу әзерме? Ага, ярый. Карагыз әле Фәридә. Бу соңгы 7 көндә бик күп яңалыклар булды. Шәхсән сезне нинди яңалык тетрәндерде? Мені алай яңалыклар тетрәндермәде, шатландырды гына. Менә мин кичә бүген бу атнада минем 3 вакыйга булды. Беренчесе, мин ТНВда Таяну ноктасында катнаштым. Кичә Татмедианың коллегиясында булдым һәм бүген менә түгәрәк истер пока әле пресс-конференция дип әйтик, әлегә мине тетрәндергән вакыйгалар юк. Ил күләмендә дип сорыйсыңмы? Янсы да ие. Ил күләмендә менә мин кызым инде минем 16 яшьлек, мин аны белән сөйләштем. Кичә сорыйм. Менә безнең рәсми телевидениелар, радиолар менә сезнең белән ничек дуслаша ала, менә яшьләр сезгә ничек сезнең белән платформа булдырга, контент булдырга дигәч, ул миңа әйтә, әни өметләнмәде, хыялланмады, сез инде отстой, сезнең телевидениене, радионы карамаячакбыз дип әйтәм, нишләп безнең үзебезнең дөнья, без үзебез интернетта утырабыз, безнең үзебезнең сайтлар бар дип мине борчуга салды. Кичә менә шундый хәлдән бик борчылдым әле. Аңлашылды. Менә митинглар турында, Навальный турында нинди фикерләрегез? Нинди фикер инде? Менә ул вакыт әлбәт булды, менә Татар информда да, аннан соң интернетта очраштылар, уздырдылар. Менә безнең бит инде үзебезнең сәясәтчеләребез бар. Алар әйтә, менә Навальный татар өчен берни дә эшләмәячәк дип. Мин гомумән үзебезнең милләттән чыгып карыйм. Шуңа күрә сәясәт белән бик кызыксынасым килми, бу куркыныч әйбер әлегә. Шуңа күрә әгәр дә инде безнең милләт өчен нәрсәдер эшләргә тырышучы булса, менә без вакытында хәтерлисеңме әле, син дә булгансыңдыр, татар теле дип янып йөргәндә без барыбыз да әйттек, менә Собчакка, Ксениягә тавыш бирәбез дидек. Ни өчен? Чөнки ул безнең татар милләтен яклап чыгып берничә сүз әйткән. Безгә бит инде татар милләтеннән бер сүз дә җитә. Шуңа күрә без үз милләтебез ягыннан карыйбыз. Рәхмәт, рәхмәт. YouTube татарочки. Менә шундый сораштыру булды бүген. Без блогерлардан җаваплар алдык. Һәм әлбәттә сез үзегезнең җавабыгызны да яза аласыз комментарийләрдә. Һәм онытмагыз лайк куярга, әнигезгә күрсәтергә бу видеоны һәм безнең патрон булырга ашыгыгыз. Бар сылтамаларда оста булачак. Иртәнге туган шәһәремә тынгысыз якты төннәремә сиңа бүләк итәм. Зәңгәр күлләрен, елгаларын борынга